Уку кешене белемле, әңгәмә тапкыр, язып бару түгел иде. Инглиз фәлсәфәчесе һәм тарихчысы Фрэнсис Бэкон үзенең шундый күзәтүләре белән бүлешә. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Бүгенге тапшыруда сезне күп кызыклы яңалыклар көтә. Энергияны арттырырга Казан энергия университетының потенциалы нәрсәдә? Татарча сөйләшә. Шәһәрдә ял иткән килеш ничек итеп җиңел генә туган телне өйрәнеп була? Китап безнең байлыгыбыз. Россиядәге иң күп укый торган кешеләр кайда яши? Югары һәм урта һөнәри белем бирү йортларына кабул итү компаниясенең иң кызу чоры. Коронавирус пандемиясе аркасында быел абитуриентларның күбесе белем бирү йорты белән онлайн режимда танышырга мәҗбүр булды. Ә безнең тапшыру бу эштә ярдәм итә. Үзләренең студентларын көткән Татарстан белем бирү оешмалары турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Бүген чират Казан энергетика университетына җитте. Бу бик мөһим тармак. Энергетика өлкәсе белгечләрен әзерләүче Россиядәге 3 вузның берсе. Кадрларны безнең ил өчен генә укытмый. Монда белем алырга дип чит илләрдән дә киләләр. Бәйсез дәүләтләр берлегеннән, Азиядән, Африкадан барлык студентлар өчен биредә тиешле шартлар тудырылган. Уңайлы тулай дораклар, ашханәләр, структур бүлекчәләргә кадәр. Яшьләрнең практикасы республиканың иң зур предприятиеләрендә үтә. Шул ук вакытта университет базасында фәнни тикшеренү институты да эшли. Ул энергетика, электроника өлкәләре әйләнеп йөргән мөхит белән бәйле проблемаларны хәл итәргә булыша. Буларның барысы турында тулырак Эльвира Зиннатуллина. Дөнья күләмендә туган вазгыять югары белем бирү уку йортларының эшчәнлегенә дә тәэсир итте. 2020 елны кабул итү кампаниясе нигездә онлайн режимда башкарыла. Үзгәрешләрне Казан дәүләт энергетика университеты да сизгән. Монда документларны кабул итү процессын җиңеләйтү өчен барлык шартлар да үтәлә. В этом году у нас приемная комиссия стартовала 20 июня. Быел безнең кабул итү кампаниясе 20 июньдә башланып китте. Әлбәттә, ул уникаль, үзенчәлекле. Без кабул итү үзенчәлекләренә тулысынча әзер һәм абитуриент белән күбесенчә дистанцион форматта аралашабыз. Гаризаларны онлайн кабул итәбез. Әгәр нинди дә булса сорау туа икән, ул әлбәттә үзе килә ала. Һәм без бөтен эпидемиологик санитар шартларның нормаларын үтәп, аны кабул итәбез һәм сорауларына җавап бирәбез. Укырга керү өчен документларны онлайн тапшыру мөмкинлеге булса да, туган сорауларын уку йортына килеп бирүчеләр дә бар. Бүген килгән абитуриентларның берсе белән аралаштык. Аның да хыялы КДУ студенты булу. Я из Казани. Мин Казаннан КДУга керергә ниятлим. Мин прикладная информатика техносфера куркынычсызлыгы юнәлешләрен сайладым. Программист булырга телим. Пандемия аркасында әзерләнүе җиңелрәк тә булды. Чөнки мәктәпкә йөрергә кирәкми. Көнне өйдә үткәрәсең. Бидига әзерләнергә дә вакыт күбрәк кала. Миңа техника белән бәйле бар нәрсә дә ошый. Документларны онлайн тапшырган идем. Әмма монда да киләсем сораштырасым килде. Алай ничектер аңлаешлырак. Россиядә энергетика өлкәсендә белгечләр әзерләү белән барлыгы 3 югары уку йорты шөгыльләнә. Шуларның берсе Казан дәүләт энергетика университеты. Энергетика тармагының актуальлеген ассызыклап, КДУ студентлары беркайчан да эшсез калмый дип белдерә уку йортының директоры. Монда укучылар инде студент скамьясыннан үз белемнәрен төрле җитештерү оешмаларында сыный алалар. Күбесе практика узган оешмаларда эшкә дә урнашып кала. Без бөтен үзебезнең бакалаврны бетергән специалистларга бирәбез рабочая профессия. Үзенең специальность буенча. Или он электромонтажник, или он теплотехник, оператор, или он, значит, менеджер, или экономист, бухгалтер. Үзенең буенча һәрбер кешегә, чөнки ул, во-первых, бирә кешегә ощущение, что он нәрсәдер булдыра үз кулы белән. Аннан соң ул үз кулы белән эшләгән кешегә ихтирам арта. Заманча белем бирү уку йортларыннан аларның заманча технологияләр белән тәэмин ителүе дә таләп ителә. Бу яктан Казан дәүләт энергетика университеты тулаем җиһазландырылган дип белдерә югары уку йортына кадәр белем алу үзәге директоры. КДУда урнаштырылган күпчелек энергетика җиһазлары студентлар булдырган проектлар нигезендә эшләнгән. За последние несколько лет университеты открыты. Соңгы берничә елда университетта күп лабораториялар һәм үзәкләр ачылды. Монда студентлар белән дәресләр үткәрелә. Безнең университет техник яктан
елдан гел үсеп тора. Үзебезнең 10 киловаттлы энергетик подстанция да бар. Яңа уку елында КДУда яңа тулай трак корпусы да ачылачак. Монда чит регионнардан, башка шәһәрләрдән килгән студентлар һәм шулай ук чит ил студентлары да яши алачак. 2020-21 уку елында Казан дәүләт энергетика университеты көндезге уку бүлегенә бюджет урыннарга 1138 бакалавр һәм магистрант һәм 20 аспирант кабул итәчәк. Әңгәмә кору яисә китап уку ничек итеп безнең фикерләүне үзгәртә ала һәм сөйләм теле күнекмәләрен ныгытып буламы? Татар яшьләренең яңа башлангычы нәкъ менә туган телне авырлыксыз, җиңел итеп өйрәнүгә юнәлтелгән. Казаныбызның Кабан күле буенда татарча сөйләм мәктәбе проекты эшли. Биргә татар телен камилләштерергә теләгән һәркем килә ала. Бары тик алдан теркәлеп куюгына кирәк. Бер сәгать дәвамында барган дәрес бик кызыклы да, мавыктыргыч, шул ук вакытта файдалы да үтә. Төрле спикерлар килә, мастер-класслар була. Татар яшьләре танышалар, аралашалар. Максатлары туган телебездә тагын да яхшырак сөйләшү. Гадәти булмаган мәктәпне Мәрсилә Искәндәрова күреп кайтты. Монда шын мәгънәсендә татар мөхите, туган телләрендә аралашырга сусаган кызлар егетләрнең күзләреннән нур бөркелеп тора. Танышалар, дуслашалар, сөйләшәләр, серләшәләр. Һәр кайсының үз тарихы. Кемнеңдер авылдан шәһәргә килгәннән соң татар теле бераз сайган булса, кайсыдыр шәһәр кызы булып татар телен камил белеп бетерми. Ә максатлары бер. Урыс сүзләре кыстырмыйча туган телебездә әдәби сүзләр белән аралашырга иде. Татар авылында үстем, татарча мәктәптә укыдым, гаиләдә татарча яшәйдек. Ләкин 2008 елда, ялгышмасам, мен Казанга күчеп килдем. Шуннан соң, гомумән алганда минем бүтән сөйләшкән кешем, дусларым урысча сөйләшәләр. Әлбәттә, эштә урысча сөйләшәбез. Шуның өчен минем хәзер сөйләвем инде чиста татарча түгел. Үземдә сизмичә урыс сүзләр кыстырам дип, авылга кайткач әбиләр, әниләр белән сөйләшкәндә Казанда гомумән инде урысча күбрәк сөйләшәм, татарча түгел. Татарча сөйләм клубы башта дистанцион форматта гына барган. Хәзер исә алар атна сайын Казан күле яр буена җыелалар. Төркемгә 15 кеше кабул ителә. Дәрескә килергә теләгән һәркем интернет шелтәрләре аша алдан теркәлергә тиеш. Бер сәгать дәвамында барган дәрес кызыклы да, файдалы да уза. Төрле уеннар, баш эшләтү өчен биремнәр, сүзләрне урысчадан татарчага тәрҗемә итү, чыннан да булар барсы да бик мавыктыргыч. Шуңа өстәп төрле спикерлар да чакырыла. Журналистлар, театр актерлары, артистлар рәхәтләнеп клубка килүчеләргә үз тәҗрибәләрен сөйлиләр. Мастер-класслар, лекция һәм практика белән бергә үрелеп алып барыла. Мондый формат яшьләргә бигрәк тә ошый. Күбесе тырышам өйдә сөйләшергә, туганнар белән, әнием белән, балалар белән. Менә монда килдем, зур максат ие. Күбрәк сөйләшергә һәм балалар белән балаларга шул телне җиткерергә, туган телемне. Егет кызлар өчен бер дәрес тә бик күп мөмкинлекләр бирә. Алар һәр фикерне бирелеп тыңлап утыралар. Бер-берсе белән инде дуслашып беткәннәр. Менә ул яшьләрне берләштерү өчен тагын бер адым. Әни безне урысча адырый. Минем белән татарча гына сөйләшегез дип. Шуңа күрә була инде шундый вакытлар теге урысча сөйләшеп китәсең, в основном тырышабыз татарча сөйләшергә. Чөнки мин менә әйтеп киттем инде, еллар бара-бара үзеңнең ягына, үзеңнең телеңә күбрәк омтыласың. Проект белән яшьләр генә түгел, өлкән апалар да кызыксына. Дәваниләре белән бергәләшеп килгән кызлар, егетләр дә бар. Өйдә оныклары белән татар телендә генә сөйләшсәләр дә, мәктәп, гомумән алар яшәгән мөхит урысчаны таләп итә шул. Мондый очракта нишләргә? Минем менә 4 оныгым бар. 4-се дә минем белән гел чиста татарча сөйләшәләр. Чөнки мин әйтәсем килә, бигрәк тә дәваниләрне ачуланасым килә, оныкларны өйрәтмәсәләр татар теленә. Чөнки алар үз балаларына, минем үземнең балалар үзара русча кайчакта сөйләшеп китәләр. Без инде татарча сөйләшергә бигрәк әйтеп куябыз да, ләкин мин оныкларымны алып кайтырга тырыштым һәр вакыт авылга җәйтенә. Авылда җайлырак өйрәнәләр. Яшь егет кызларның шушындый матур татар проектларында катнашуларына сокланмый мөмкин түгел. Һәр кайсы эштән соң вакыт табып, бер атнаны да калдырмаска тырышып йөри монда. Инде күп яңа сүзләр өйрәнеп, аларның мәгънәсенә төшенә башлаганнар. Мәсәлән, татар телендә кул чатыр сүзен дәрескә килмәсәләр бөтенләй белми калырлар иде әле.
Өметләр бик зур. Дөресен әйткәндә, әлегә көзгә хәтле без менә Кабан күле яр буенда үткәрәбез. Аннарысын инде бәлки тулы шундый группалы курслар бәлки үткәрербез. Дәвамлы булыр дип уйлыйм, чөнки запрос бар. Кешеләрдән миңа һаман да язалар, сезнең индивидуаль дәресләрегез юкмы дип, сезнең ниндидер курслар, дәреслекләрегез юкмы дип күп кеше миңа яза, шуңа күрә запрос бар дип әйтим. Мондый файдалы һәм кирәкле проект башлап җибәргән оештыручыларның төп максаты авылда өйдә генә түгел, Казан урамында да авыз тутырып татарча сөйләшү. Бу күркәм гамәл дәвамлы булсын иде. Туган телне кадерләгән халык кадерле булыр. Иң күп китап укучы кешеләр кайда яши һәм ничек итеп Казанлы иң актив китап сөючеләр рәтенә кергән? Бу турыда Нияз Рахман үзенең иң кызыклы интернет яңалыкларны җиткерүче сәхифәсендә сөйләр. Сәлем дуслар, бұл қызыклы тәнәфес рубрикасы. Каникуллар оқырылап инде оқырына да якынлаша. Августның 2-нче яртысына керәбез, демәк мәктәпкә барырга да күп вакыт калмый. Жәй ял дип бот күтәреп ятмый кайбер укучылар, олар каягына булмасын мәш килеп китап укый, сүз, электрон һәм аудио китаплар яратучылар турында. Россиядә иң күп укучы шәһәрләр исемлеге билгеле. Беренче өчлеккә Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Краснодар шәһәрләре кергән. 4-нче урында Новосибирск һәм Екатеринбург. Иң күп китапны Ангарский шәһәрендә яшәүче укый икән. Ул барлыгы 2300 китапны укыган һәм тыңлаган. Икенче баскычта Мәскәүдә яшәүче 2057. Өченче урында исә безнең Казан кешесе. Ул 1487 китапны укып чыккан. Оранжевый пингвин. Ой, а это что? Удивительный мир бетона. Спорт укуга кумаша үйтмей, әлбәттә, инде син фигурлы шоу белән шөгыльләнсәң, сүз яшүсмерләр арасында бик таныклы спортчы Петр Гуменник хакында. Ул химия буенча бердән дәүләт имтиханын 97 баллга тапшыра. Рус теле буенча имтихан нәтиҗәсе тагын да югары 98 балл. Менә бит, оста бызда да шул була, белемдә суырына эчә егет. Киләчәктә ул үзе медицина белән бәйләргә җыена, ләкин хәзер үк түгел. Бары тик 4 елдан соң ди. Әлегә үзен спортка багышларга исәбе уңышлар Петр. Мне в школе предметы химия, биология больше всего нравятся. Поначалу мне только математика нравилась. Онлайн дәрескә дөрес киенергә АКШның Инниаполис штатында махсус кагыйдәләр гамәлгә кергән. Аның нигезендә хәзер мәктәпкә укучылар пижама киеп эфирга чыга алмый икән. Моннан тыш бу исемлеккә кепка, кара күзлекләр, тапочкалар да кергән. Укытучылар сүзләренә караганда, әгәр дә укучы җитди киенгән икән, димәк аның дәрескә карашы да шулай ук җитди булачак. Хорошо. Тылсымча кетті генә түгел, чын тормышта да бар. Әйе, Яңа Зеландияда хәтта бу үзенә күрә бер һөнәргә әйләнгән. Брэнкбери Channel инде 20 ел дәвамында тылсымчы булып эшли икән. Аның шөгылен Яңа Зеландияда рәсми рәвештә теркәгәннәр. Бу тәкъдимне аңа илнең премьер-министры ясый. Хәзер исә ир кеше шәһәрдә иң хөрмәткә лаек кешеләрнең берсе. Үз эше өчен ул $10,000 акча да ала икән. Менә бит яраткан эше дә бар, акчасы да кесәсенә керә. Эльфийские врата. Здесь начинается наш путь через Лихолесье. Пит ярдәмгә ашыга. Сүз дракон түгел, эт турында. Череповец шәһәрендә гаҗәеп вакыйга була. Әни кеше көндез 5 яшьлек улы белән ятып торырга була. Тик менә уянып китсә, малайдан җилләр искән. Аптыраган әни кеше шунда ук коткаручыларга шалтырата. Малайны эзләргә Пит кушаматлы эт тә чыга. Бәхеткә ул аның эзенә тиз төшә. Малайны табалар, баксаң ул әбисе янына күрше авылга җәяүләп барырга чыккан була. Бәхеткә ул булмаган, ә менә малайның әти-әнисенә игътибарсызлык өчен хәзер җавап тотарга туры киләчәк. Сидеть? Это Тузик. Теперь он будет жить у нас. Бүгенгә менә шулар иде, сез кызыклы тәнәфес сәхифәсен карадыгыз. Очрашырбыз. Без сезнең белән аралашырга, кызыклы хәбәрләрегезне ишетергә әзер. Безнең социаль шелтәләргә керегез, шунда языгыз, комментарийларыгызны калдырыгыз. Уку фикерләүнең һәм акыл үсешенең бер чыганагы. Педагог, новатор һәм язучы Василий Сухомлинский шундый фикердә булган. Безнең китап сөюче рекордсмен якташыбыздан үрнәк алыгыз. Үзегез белән һәрчә китап булсын, ул кешенең иң яхшы юлдашчысы. Очрашканга кадәр.